сәгате хөрмәтле минем яраткан, хөрмәт иткән туган теле телеканалының сер итеп кенә тапшыруын тамашачылары. Эфирдан мин тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина һәм инде сезгә янәдән bir яңа матур репортажымны эшләргә керештем. Бүген без сезнең белән бергәләп Уфа шәһәренең иң зәвыклы биналарының берсендә, Конгресс-холл Таратау залында эшләячәк бу дусларым. Һәм кемнең концертында бу юлысы Хәйруллина йөри микән дип сорауларыгыз тугандыр. Без бүген танылган автор башкаручы, җырчы Зөлфир Басыровның концертында дусларым. Әйе, бүген инде аның әлбәттә матур җырларын, әле күзәтеп киттем репетициялардан да бик матур номерларын без сезнең белән бергәләшеп, матур итеп, карап күреп, һәм инде әлбәттә матур сорауларга җавапларын да көтеп калабыз. Безнең белән бергә булыгыз. Дусларым, biz инде башкалабыз Уфаның иң зәвыклы биналарының берсендә, Конгресс-холл Таратау залында эшлибез бүген. Исегезгә төшерәм, бик талантлы, безнең яңа гына үзенең тамашачыларын булдырып килгән бик мөлаем җырчыларыбызның берсе Зөлфир Басыров концертында репетициялар шаугыр килә. Күрүебезчә, бүген репетициялардан инде балалар чыгышлары да бик күп көтелә. Һәм инде шулай ук Зөлфирнең үзенең дә кызының чыгышы көтелә бүген дусларым. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Күккилеген гидә, төркемләп саллар кышта. Зөлфир Басыровты мин бик күптән беләм. Ул минең шулай коллега, ул укып беткәстә бездә менән иҗатым башланы. Һәм бүген менә ниһаять шундай матур шәп концерт оештырды. Без бик шатбыз. Сер итеп кенә тапшыруы Зөлфир Басыров концертыннан сезгә репортажны эшләвен дәвам итә. Әле инде әлбәттә әзерлек мизгелләре һәм карыйм Зөлфир әйме шушы залның иң артагы рәтләренең үзәгендә басып тора. Һәрбер репетиция мизгелләрен күзәтә, тикшерә. Дулкынанадыр да Зөлфир. Хәерле кичләр. Хәерле кистәр, һаумагыз. Хәлләр була яхшымы? Әйе, боевой. Готовимся к началу Алла бирһә концерта. Первому, беренче концертыма әзерләнәм бuna. Синең концертыңа тапшыру эшләргә әзерләнгәндәйме, синең белән 3-4 ел элек шундый сөйләшүне искә төште. Минем менә Роза җырлыйсым килә, минем концертлар булдырасым килә дип, синең качандыр бу хыялың гына иде. Ә син аны булдырдың бүген. Мин сине шул уңышың белән котлыйм. Бу инде әле концерт нәтиҗәсе әлбәттә яхшы булачак. Бит әле син бәлки әйтерсең, әле бит әле нәтиҗәсен күрергә кирәк дип. Әмма ләкин концертны инде менә шушылай итеп, шу дәрәҗәдә, шу залда оештырырга ниятла, ул үзе бер уңыш. Зрительләр керә башлан уже. Син монда басып торасың әле футболкада, шуңа күрә сине киенергә озатабыз. Кәефләр боевой дидең. Хәл яхшы. Яхшы. Ничә җыр бүген җырланалар, шунда гына безгә әйт, сер итеп кенә. Общий 30 йыр, но мин 20 песен, 20 йыр җырлайм. Унысын калган килгән конаклар. Әйе. Зөлфир озатабыз, киенергә зәнрәк кирәк дусларым, ә сез бездән аерылмагыз. Сәхнә арты һәр вакыттагыча дусларым гөрләп тора инде. Менә безнең биючеләребез матур костюмнарын киеп, җилфер матур иттер безләрнең биюләрен кабатлыйлар. Һәм инде бу әле сер итеп кенә әйтәм, бу бик таныш биючеләрнең берсе, ул күп артистларның группаларында, төркемендә параллель рәвештә эшләп өлгерә. Ничек өлгерәдер ул Венера? Хәерле кичләр. Сәмсез. Карап торам да, Венера, субханалла. Иделгә бардык эшләргә Нургалинда анда бию бирисең. Илнарның инде син теге гөл аннарда шитергән постоянный дип әйтәм инде русча. Аның төркеменең шулай ук бик тугры биючесе. Һәм бүген карыйм тагы Венера, Зөлфир Басыровта. Син алар үзләре эзләп табалармы? Ничек син һәрберсе белән эшләп өлгерәсең ул Венера? Үзләре язалар да, мен там свободный день булгач, конечно, почему бы и нет, уже в душе танец булгач, мен не могу отказать дигәндәй. Менә бит әле ул җырларга туры китереп биюләрендә уйлап чыгарга кирәктер күнегүләрне. Ничек менә син шуны булдырасың? Сезнең хореограф бармы, әллә син үзең моның белән эшлисеңме? Күнегүләрне, хәрәкәтләрне, гомумән биюне ничек саласыз? Үзебез напарницалар белән каждому по песне распределяем, да и все шулай учим. Вообще җиңел дуслар, Венера карасаң, вообще рәхәт. Килдең дә рәхәтләнеп биедең дә, и кайтып киттең. Акчаны кесәгә салып. Удовольствиеңа түгелдер, былай түлиләрме соң Венера? Әйбәт, яхшы. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда минем хезмәттәшем Туган тел телеканалының җырым сиңа кадерлем тапшыруының башкорт телендә алып баручысы. Һәм шулай ук ул бүген Зөлфир Басыров концертының да алып баручысы Альбина Килдиярова. Хәлләр ничек, Альбина? Хәерле сәгатьтә, Роза, бик яхшы гына, Аллага шөкер. Бuna Зөлфир Басыровтың концертында инде бик күптән әзерләнәбез. Шул тиклем тырыш, шул тиклем елгер, шул тиклем егәрле егетләребезнең бере. Һәм инде ис киткес концерт булыр дигән өметтә калабыз инде.
Син дулкынланасың аны менә концертта алып барганда. Мин хәзер инде тулкынлану барыбер булса ла, ничектер үземне кулга алам, чөнки алып барусы буларак сыга башланым бит инде хәзер концертларда. Һәрвакыт фикер йөртергә кирәк, башты эшләтергә кирәк, артист турында күбрәк белергә кирәк. Һәм инде уның турындагы барлык бына ул әйтеп бетелмәгән сүзләрне алып барусы тамашачыга yetkерергә тиеш. Шуның өчен үз өстендә эшләйм, тырышам һәм инде Зөлфирнең концертын алып баруыма бик шатмын. Все, финишный прямая, хәр башлайбыз. Алла бир Аллага тапшырып. Әдәк тулкынландыра әлбиттә, берсе концерт бит инде. Костюмнарыңны карап торам да әле мин. Зөлфир, шул хәтлек үзенчәлекле. Гомумән клипларыңны да күзәтәм. Син шундый креатив, костюмнарны кайда заказать итәсең, кайда тиктерәсең махсус. Анда гына, бuna якында гына үземнең бер танышым бар инде, Алия исемле, Портная инде ул. Әлбиттә, миңа охшаны уның эшләве, әлбиттә ул миңа нисек кирәк шул тигә. Барыгыла утыра, менә күрәһегез бит инде. Барыгыла Аллага шөкер. Рәхмәт уга, Алияга рәхмәт. Шул, булай идеяларны мин үзем уйлап табам. Идея, менә нисек кирәк уларны халыкка күрһәтергә, мин үземә менә башка килә. Мин аларды Алияга әйтәм дә, ул инде үзенчәлекле, менә ошо булган минем идеяларда тормышка ашыра. Син шулай күзәтеп киләм, син экспериментлардан, төрле шундый тәҗрибәләрдән дип әйтик инде, әйбет, курыкмыйсың, әйме? Менә мәсәлән, син уйланып тормадың, менә бүгенге килгән тамашачы аңлармы, юкмы бу? Ничек, нигә монда ярыклар, нигә монда бу сөпләр оскан бу дип әйбет? Миңа күбрәк халыкты әдерәк менә уйлаганда менә ниндидер яңалык бирергә. Чөнки ул бит инде хас түгел башкорт татар эстрадаһында менә шундый елән бар инде бездә әлбиттә. Бу бит инде даже елән дә түгел, үзенчә бер ниндидер менә заманса елән дип әйтәйек. Менә үзебезсә менә ниндидер рок стилендә шулайрак эшләргә тырыштык. Мин сине бик дөрес аңлыйм. Зөфир, чөнки мин үзем дә нәкъ шушы баш киемен бүген генә сатып алдым. Әйме, мин беләм, бу күпләргә бәлки аңлаешсыз баш киеме булыр, әмма дә ләкин без төрле булырга тиешбез. Все, без озатабыз Зөфирне, дуслар, уңышлар телибез. Әйе, баш киемен турында сөйләп бетәсем килә. Алдым әле, дуслар, шаккатырасым килә, төрле буласым килә. Кемгәдер ошамый икән? Ансы сезнең карамакта кемнәргә ошый икән? Рәхмәт мине аңлаганыгыз өчен, чөнки без сезнең өчен тырышабыз һәрвакыт ниндидер шаккатыргыч образлар уйлап табырга үз көчем белән. Шулай дип каршы алып, Зөлфир Бәдир улы Басыров! Шын күңелдән котлыйбыз сине, Зөлфир. Шундый матур тәүге концертыңның башы белән. Әйе, дусларым, алкышлар белән үзем дә шаккатып сине тыңлап торып, Зөлфир Басыров дип сәхнәдә әйтүләре булды алып барышларны. Тамашачылар инде җылы алкышларны бүләк итеп шундый алкышлар астында чыкты Зөлфир сәхнәгә. Һәм инде бик матур күренеш, сәхнә матур бизәлешле. Зөлфир үзе эксклюзив матур костюмда, биючеләр. Әйтәм бит, барсы да аның тырышлыгы, барсы да аның концертына җаваплы карау. Иң мөһиме, ул аның әлбәттә хыялы үзенең беренче концертын оештыру. Котлыйбыз, Зөлфир. Афәрин. Концерт бик матур бара. Зөлфирде бер 200 ел белән аралашып яшәйбез. Беренче концерты икәнен мин бүген генә белдем. Я думал, это второй там или пятый, потому что чөнки концерт шулай уйланган, красочно, Зөлфиргә уңыштар киләһе концертларына Алла бирһә килербез. Ничек, Зөлфир, беренче блогың тәмамланды. Без сине котлыйбыз. Инде шуның белән. Рәхмәт. Бик тулкынланам, әлбиттә, шулай да тамашачыларның изге алкышлары, йылы алкышлары минем күңелемдә тудыра. Без дә исәпләп торабыз, шул хәтлек җылы итеп кабул иттеләр сине. Димәк, синең инде беренче концертың булуына карамастан, үзеңнең тамашачыларың бар, тугры тамашачыларың. Аллага шөкер, мине карарга килгәндә рәхмәт уларга. Хөрмәтле тамашачылар, Зөлфир Басыров концертына репортажны без дәвам итәбез. Һәм инде сезнең каршыгызда концертның кунагы
Мин инде уйлыйм, әлбәттә, хезмәттәше Зөлфирнең һәм дусты дип, димәк, аны концертында булгач, Илнур Хайруллин, Башкортстанның атказанган артисты, мульти-инструменталист. Менә әйтерсең дә синең концертың бүген Илнур шул әйттереп, тамашачыларга җиткерәсе килде, синең турында, чөнки чынлап та бик матур кеше номер күрсәттең. Беренчедән, хәерле кичләр. Һаумыгыз, рәхмәт барыгызда. Зөлфирнең концерты турында килгәндә, без Зөлфир белән 2005 елдан алып дусларбыз. Бер бүлмәле сәнгать училищесында без яшәнек одак елдар, һәм Зөлфирне мин ысынлап та якындан беләм, һәм ул моны ысын кеше. Ысын мәгънәһендә ул гадел, шулай нык талантлы, һәм мин оның шулай итеп зур артист булуы, касандыр зур артист булып китүенә һәрвакыт ышана идем. Чөнки ул һәрвакыт эзләнә, бер урында тик тормый, ул нык тырыш, һәм мин булдырам дип йөри ул моны шундый кешедә. Вот, нык горурланам аның белән. Алла бирһә, без күптән инде хыялланабыз, Алла бирһә, бергәләптә концертлар белән йөрергә һәм шул идеяларны тормышка аткарыбыз дип уйлыйм, Алла бирһә киләчәктә. Без сезгә әлбәттә уңышлар теләп калабыз. Сез чынлап та икегез дә талантлы кешеләр, шуңа күрә алга, алга, алга. Хөрмәтле дуслар, сер итеп кенә тапшыру өчен дәвам итә һәм күпләрегезгә бик кызыклы бит инде. Зөлфирнең хәлә җифете бар микән? Ул ниндирәк кыяфәттә микән? Ниндирәк микән гомумән? Ул дип, менә сезгә серләрне ачабыз. Сезнең каршыгызда Зөлфир Басыйровның хәлә җифете Гөлнара. Хәерле кичләр, Гөлнара. Мин инде бик күптәннән күзәтәм, сез инде Зөлфир янәшәсендә дә ничек итеп аңа ярдәм итәргә белмисез. Кызыгыз да бии концертта ала бирсә, аның да ничек итеп аңа ярдәм итәргә белмисез, әйме? Мин уйлыйм инде бу сезнең гаиләгез өчен вакыйга һәм сез моңа бөтен гаиләгез белән бөтен көчегезне салып күптәннән әзерләнгәнсездер. Арып китмәдегезме, Гөлнара? Мәшәкатьләре күңелле булдымы, әллә уф, ник кенә тотындык дигән уйларда килдеме башыгызга? Юк. Без шундый дигәннәй семья менә, гаилә менән кипешне дип әйтәм икән, кипешне халыкбыз. Зөлфир әйтүе була, без теге бергәләшеп, тотынып, әйдә, шулай менә сценарийлар, ниләр, шундый йырлар, шулай. Ралина сразу подхватывает дип әйтәм икән, ата әйдә, шуны йырлайм. Рәхмәт Светлана Илдаровнага, әйдә менә бию халабыз, шулай бергәләшеп, шуның сектор белән Үрелеп барганы. Үрелеп үрелеп барды, Аллага шөкер. Менә бүген беренче шәхсән концерты, Аллага шөкер. Бу сезнең гаиләгезнең дә иң зур бәйрәме дип әйтергә кирәк. Әйдәгез әле шәхсән сезнең үзегезнең мөнәсәбәтләргә әйләнеп кайтыйк әле, Гөлнара. Кызыклы бит, минем үзем өчен дә бик кызыклы. Сез Зөлфир белән ничә ел бергә яшисез инде? 12 ел. Узак очраштыгызмы? Туйга хәтлек. Почти 2 ел дип әйтәм икән, шулай. 14 елга якын сез Зөлфирне беләсез бит инде, әйме? Гомумән, менә әйдәгез әле беренче сезнең очрашкан мизгелләргә әйләнеп кайтсак, үзегезгә дә рәхәт булыр ул мизгелләрне исегезгә төшергәчәйме? Нинди сыйфатлары Зөлфирнең төс кыяфәтеме, холкының кайсы сыйфатлары сезне беренче җәлеп итте, үзенә тартты? Ул ответственный дип әйтәм икән. Ул ответственный. Ул менә гаиләләр менә бер нәмә әйтһә, ул шуны менә должен сделать тебе тем икән, үсек була икән. Должен сделать это. Ралинла йөри, атай менә әйдә, шуны эшләйк, тик посмотрим дип инде Зөлфир, посмотрим ди. Юк, атай әйдә, шуны эшләйк, әйдә шуны ярар дип, эшләр бит, ул обязательно шуны теге мотлак эшләп куя. Мотлак эшләп куя, шуңа талапсанда, яшьтәктә талапсанда дип әйтәм икән. Әлбәттә добрый. Изге күңелле Зөлфир. Шул изге күңеле менән мине үземә ялып иткәндер дип уйлыйм инде. Һәм әйтергә кирәк, еллар үтә барган саен, ул бердән начар якка түгел, тагы да сезнең күңелегезне яулый алган сыйфатлары белән куандырады, шулай бит? Шулай, Зөлфир бик яхшы атай, ул кызлары өсөн янып тора дигән дә инде. Ул аралаша, улар менән төрле премьер аша, үзенең премьера аша, үзенә күрә бер воспитание бирә уларга. Һәм улар кызлар тыңлайлар уны. Сезнең гаиләгездә ничә кыз? 2 кыз, субханалла. Киләчәктә тагын малай да алып кайтырга әле. Насыйп булсын дип әйтеп куйыйк әле, Алла белсә инде. Зөлфирде күптән беләм, концертларга күп йөргәс, уны Башкорт дәүләт филармониясында мин аны Нәфис Судовта гомаграк белә инем. Һәм бер башкорт йөрендә йырлагас,
нишләп бу нәфис остаһы буларак кына йөри икән? Ул бит ысын талант дип уйлайм. Һәм бара уның бүген шу концертында уның үзенең барлык булмышын, талантын күрсәтте. Шундай матур мәгънәле концерт, видео язмалар шундай матур. Зөлфиргә бундай концертты мин ел һайын оештырырга дип теләйм. Чөнки ул талант күренеп тора, уның вокал белеме булуы, шул ук вакытта ул сәнгать институтында актер бүлегендә укыган бит инде ул. Шул икеһе бергә кушылып, шул тикен бер матур концерт баракка килтерә. Субханалла, машалла, нинди бәләкәй матур кыз килә. Минем аңлавымча, бу сезнең кеше кызыгыз. Шулай бит, Гөлнара? София. София ничә яшь инде Софияга? София сиңа ничә яшь? 2 яшь икән инде. Ялла, инде ул ярый. Без уңышлар телибез. София да бик зур эш башкара. Бүген әтисенең концертында ул инде аны куәтләргә, шулай бит, аңа ярдәм итәргә, булышырга килгән уңышлар сезгә. Софияга. Привет. Сәхнә сәхнәдән багламай гәнешне. Менә карап, не бүләк кырып бара. Нәтиҗә баламна. Alkışlar buraya gidelim. Nihat Hanım. Ülken kılamadan rahmet İyi, rahmet. Hadi alkışlar buraya gidelim. Kızları balaları bilen konuklanıp yaşayan Zülfir Basırov. Зөлфир Басыров янәдән сезнең кашыгызда, дуслар, менә яңа матур костюмын киеп басты. Артында шундый баннер һәм баннерны инде исәпләбрәк карасагыз, ЗБ дип язылган. Шулай безнең сәхнәдә дә инде экранда ЗБ. Ни өчен ЗБ? Бу теге звездный кем дип таңлаттылар әле? Звездный барин тинләр, звездный парень тинләр. Ул әлбәттә кем була? Зөлфир Басыров. Шуңа күрә аптырамагыз, ЗБ, значит, Зөлфир Басыров. Зөлфир, менә автор башкаручы дип тә инде телгә алдылар, алып баручылар даимы. Син кайчан җырлар иҗат итә башладың гомумән? Менә элекке елда, үткән елларда башлагайным, шул иҗат иттем. Үземнең йырдарымда әле автор башкарысы булмай инде, ядыусы гына, анда дөресрәк әйтмәгәндәр. Шулай да менә минең йырдарымда бүген 2 йырсы йырлай, Айым Рахимова һәм Рим Рахимов, гаиләле пар бит инде. Алар һәрбер аерымса йырлай, бер ниндидер джаз йыр иҗат итеп, бер төрле джаз стилендә язганнарында матур килеп сыкты һәм икенчесе талгынрак шундый теге матур йыр. Шуга минең йырдарым бар. Әле кайһылары һаман да ята әле. Әле үзең син башкармыйсың, үзең иҗат иткән җырны? Йырдарымды әлегә башкармайм. Алла бирһә планда йырдар ядырга. Мин уйлаемса, минең фикерем шулай инде. Әгәр дә тәҗрибәле язучылар бар икән, улар бит миннән яхшырак белә. Теге нәмәтиләр урысча әйтмешләр, колесо не нужно заново изобретать. Уже изобретенное колесо. Шуга минең уйлаемса, башта мин яхшы авторлардан йырдарын башкарып сәхнәгә сыгырга тиешмен. Шуннан инде үзеңнең йырдарыңды ла мөмкин килеп сыка инде кешегә охшаха йырдары. Булай мин үземсә үземә охшай, но тамашачыларга ла булай йырсыларга ла охшай. Хамак. Ошасын һәм киләчәктә дә сиңа әле җиңел генә иттереп җырларыңны язып, җиңел килсен, илһамнар килсен, әйме? Һәм инде үзең дә танылган артистларда рәхәтләнеп башкаруын теләп калабыз. Әлегә озатабыз, чөнки чыгышына ашыгырга кирәк, дусларым. Әгәр ысратмаһам мин һине юлдарымда, ютылы йөрәк ул нисек тибәр ине. Хөрмәтле тамашачылар, янәдән бер кунагы Зөлфир Басыров концертының. Ул инде күпләрегезгә таныш җырчы Рәфис Сирусин. Хәерле кичтә, Рәфис. Хәерле кич. Син Зөлфирнең иҗатташ дусты буларакмы, әллә инде шын тормышта да аның дусты буларак котларга чыгыш ясарга килдеңме? Без инде Зөлфир менән иҗатташ дусларда, коллегаларда әйтәйек, бер сәхнәләрдә, бер бөтен булган байрамнарда бергә матур итеп иҗат итеп, бергә матур итеп ошай концертлар эшләйбез. Минең инде иң истә калганы Зөлфир, ул минең тәүге концертларымның албарусы булганы. Ошо концертларда менә ул минең нык, мин әле ул вакытта яшь кенә 20 яшь булгандыр инде, яшь инем инде. Шул вакытта мине килеп, нык итеп теге әйтәйек, канатландырып, мине поддержать иткән өчен мин бүгенге көндә әллә уга рәхмәтлемен һәм дә инде менә ошо бүгенге тамашага уның бик матур бара.
ога тик уңыштар теләп калам килә. От концерта в полном восхищении. Хотя не понимаю башкирский язык до конца, но здесь, мне кажется, и знание языка не важно. Важно, чтобы было от души, от сердца, зажигающе. Так душевно. Спасибо большое. Күңіл сықты, Лина, рахмат көрді. Әлеге мизгелләре сәхнәдә Зөфир Басыровның һәм Гөлнараның мәхәббәт җимешләре, олы кызлары Ралина Басырова үзе бии, үзе җырлый. Дусларым, карагыз әле матур күренеш. Һәм инде әлбәттә күпме тамашачы чәчәк элемәләр һәм бүләкләр белән номерын тәмамлаган көтеп торалар. Үзләренең әзерләп килгән бүләкләрен тапшырырга Ралинага. Афәрин, Ралина, синең дә иҗат белән янып яшәүең сизелеп тора сәхнәдәге чыгышларыңнан уңышлар сиңа. Ралина, менә күзәтәбез, син дә шулай ук бик иҗади кызсың. Үзең биисең, үзең җырлыйсың. Әйдә әле үзең сөйләп кит әле. Сиңа ничә яшь, ничәнче сыйныфта укыйсың һәм нинди түгәрәкләргә тагын җыр белән бию түгәрәкләреннән башка кайда тагын йөрисең? Я Ралина, мне 11 лет, я учусь в 5 классе, и я хожу на ансамбль «Дуслык». Там уже 4 года. Ты уже 4 года регулярно ходишь и посещаешь эти кружки, да? Поэтому ты так талантливо танцуешь. У тебя даже сегодня, ваш коллектив сегодня специально приехал на концерт твоего папы выступить и подарить вот такие вот шикарные номера. Еще куда ты ходишь? Какие кружки посещаешь? Пока что все, больше никуда не хожу. Минем аңлавымча, бию түгәрәкләр шулай бик күп вакытны ала. Синең дә вакытың да юктыр бүтәнчеләргә йөрергә, шулай бит? Әйе. Әйдә әле, Ралина, менә әтиеңнең иң яхшы сиңа ошаган үрнәк булырдай сыйфатлары. Нинди сыйфатлар ул? Папа очень, он трудолюбивый, красивый. Я люблю его за то, что он всегда готов помочь мне, всегда открытый, да? Да, открытый. Я его очень сильно люблю. Дуслык өңірі халық бейлері ансамблі етәксігі Светлана Матышина. Бұл ақылыштар білген балапайларға оларға Моңғолы Зөлфирдің Моңғолы тылына зор оңышлар тілеймін. Шул тиклем якты энергетика Зөлфирдән. Бик матур моңлы җырлары өчен зур рәхмәт. Һәм әлбиттә инде кызының бик матур чыгышлары булды. Бик матур бию коллективлары. Гомумән әйткәндә инде бик якты, матур, җылы, иштәлекле концерт булды. Зур рәхмәт Зөлфиргә, яңадан иҗади уңышлар телибез. Концерт бик охшай, бик матур бара. Зөлфир Басыровка бик зур рәхмәт. Безнең кызлар моны ярдәм иттеләр. Бәләкәстәр дуслык ансамбль бию ансамбле бик шәп әзерләнгән концерт. Молодцы, афарин. Уңа зур иҗади уңышлар теләйбез. Һау сәламәт, исәнлек, һаулык. Зөлфир Басыров белән чын күңелдән әңгәмәне дәвам итәсе килә, шулай номер белән номер арасында булса да. Зөлфир, бу синең менә шушы хыялың дип әйтеп киттек бит инде, әйме җырларга, шушы иҗат, гомумән иҗат синең төп шөгылеңме тормышта? Иҗат төп шөгылем дип уйлыйм, чөнки мин башта фәсәнгать училищен тамамладым, унан инде 1 ел БГПУ-ла укыдым. Шуннан соң инде мин академия искусств сәнгать академиясында инде актер бүлеген тамамладым. Әлбиттә бу минем төп тырышлыгым, төп максатым, кайда барганым, әлбиттә һәм менә ошо бүгенге концертым инде бүтән булган ошо максаттарымның бүген беренче емеше. Мин тыңлап турымда Зөлфир, син барлыгы Себергә ничә ел укыган булып чыктың?
Әйе, мына шул бір 9 ел оқыған бұл. 9 ел болайын. Қазіргі заманда эстрадада эми күннен күн артистлар, жырчылар, шулай автор башкаручылар да килеп чыгып үсеп кенә торалар. Әйбет, конкуренция бик көчле. Синең конкурентларың бармы? Һәм син конкуренция белән гомумән бу тормышта килешеп яшисеңме? Син алардан көнләшәсеңме? Алар сиңа үрнәкме, кайсысы? Әлбәттә, үрнәк тә конкуренциялы булырга тиеш. Чөнки конкуренция булмаһа, ул кешенең үсеше юк. Кеше үсергә тиеш. Кем алданрак, кем яхшырак, кем булдыра, димәк, шул теге закон нәмәтиләр әле бизнесы. Шоу-бизнес дөньясы. Бизнесы, әйе, шулай дип уйлыйм. Шоу-бизнес. Шулай шоу-бизнеста дуслык, җырчылар, менә әйбет. Гомумән дуслык бармы шоу-бизнеста синең өчен? Дуслык, ижади дуслык бар дип уйлыйм. Ижади дуслык булырга тиеш, чөнки һинең язган йырдарыңды музыкаль яктан бидәгән, һинең бидәгән дә түгел, язган төп менә язучылар, йырды иҗат итүчеләр, композиторлар бит инде улар менән дус булырга тиешең әлбәттә. Менә ул бит дус булыр өчен генә түгел, ул бит инде менә ниндидер теге бергә эшләп, һин дуслашып китәң улар менән. Чөнки һин ниндидер менә якын яктарыңды табаһың улар менән. Бергәләшеп, бер юлды табып, әгәр дә йыр күтәрелеп китә икән, тамашага охшай икән, димәк, һинең дуслыгыгыз ишу ныгырак бергәләнеп үсеп китә, осып китә дип әйтергә мөмкин. Чөнки ул канатлана, канаттар бирә артистка һәм шул әлбәттә ул кирәк. Тагын сиңа иҗат итер өчен нәрсә илһам бирә, көч бирә? Нәрсәләр эшләсәң, син кая барсаң, кем белән алышсаң? Иҗат итер өчен миңа тамашчылар әлбәттә, уларның минең менә тавышым, минең йырдарым уларга охшавы, уларның якты күзләре, алкыштары әлбәттә. Һәм иң беренчедән дип уйлыйм, гаиләң һинең терәк булырга тиеш. Әгәр дә һинең терәгең юк икән гаиләлә, димәк һинең иҗатың да бармаячак алга. Чөнки ул иң беренче уңыштарның береһелер дип уйлыйм. Гаиләң, һинең ата-әсәең яныңда булау, алар һиңа фатиха бирү, әлбәттә ул иң беренче сифаттарның береһе уңышта. Движение җитәкчесе Карина Сайфетдинова. Алкышларга хөрмәтле. Рәхмәт, мамин курсташларым сыртта алкышлар булып әйтәгән аларга. Улар да мине поддержать итәргә. Өләсәй рәхмәт. Зөлфирнең иҗатын, гомумән тормышын 10 елдан ничек итеп сез күз алдына китерәсез икән? Ул йырлай бит инде, ул сорашкан мәлдә үк бик йырларга ярата инде. Ул бит инде сәнгать училищеның йыр бүлеген тамамлап, адак академияга инде бит инде уже актерлык бүлегенә. Но әмма барыбер ул йырлай инде, ул көндә йырлай, көндә йырлай инде. Теге квартиралар уже звонителләр, так кто там поет дип сообщение язалар. Теге ярамый әйтәм, Зөлфир язалар бит әдрәк кенә теге тавышты әкрен әйтеп карыйк микән әллә дип. Ул көндә йырлай, ул йырды ярата, йырга гашыйк дип әйтәм дә була. Шуңа 10 елданмы йырсы ул йырлар дип ышанам. Шулай. Шушы юлын дәвам итеп дип уйлыйм, әйе. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Зөлфир Басыров концертының режиссеры, бик үзенчәлекле исемле ханым, менә дөрес әйтсәм ярар, дулкынлана башладым инде. Франгиза Илбәкова. Франгиза Илбәкова. Беренче сорау шундый, бу исем сезнең кайсы яктан килгән исем бу? Менә бит Зөлфир Кыйгы районыннан. Мин һәм шулай ук шул яктан, Салават районыннан, ул якта бездә исемнәр бөтәһелә шәптән. Шундай оригинал исем. Нәрсә аңлата бу? Бұл фарсы теленнән алынган Фирангиз ханым дип һәр вакыт әйтәләр афгандар һәм дә ошо сит илдәрдә йөргәндә инде. Ул яратылусы дигән матур исем. Бүгенге концертка килгәндә Зөлфир үзе сезгә мөрәҗәгать иткәндер инде, әйбәт, әйдәгез әле режиссерлык осталыгы белән сез миңа ярдәм итегез дип. Чөнки мин телевидение режиссеры һәм дә ошолай концертларда һәм сценарист буларак инде концерт куюсы буларак шулай режиссер булып чыгыш яһаем. Һәм әлбәттә уның менән күстәнәс тапшыруында сорашкайнык, минең авторлык тапшыруымда.
һәм уға шул тапшырудан һуң оҡшап ҡалды минең менән эшләүе һәм шәхсән концертын эшләгән ваҡытта ул миңә мөрәжәғәт итте һәм бына 2 айдан да артык тиерлек без уның менән эшләнек, йырҙарҙы ҡараныҡ, һайланыҡ һәм бар яҡтан да ҡарап шулай инде матур концертты сығарҙык. Оҡшағандыр дип уйлайым. Эшләүе җиңелдер сезгә Зөлфир белән әйбит. Әлбиттә, сөнки ул бик ыңғай кеше һәм бик тә яуаплы кеше, сөнки бөтөн һәр бер йыры өсөн, һәр бер хәрәкәте өсөн ул тамашасы алдында яуап тота. Шуның өсөн ул бик яуаплы кеше һәм еңел аяҡлы кеше, еңел булды. Миңә концерт шул тиклем оҡшай, беҙ концерт ваҡытында хатта бейеп алабыҙ тороп, ҡушылып йырлайбыҙ. Зөлфирҙең йырҙары шул тиклем күңелгә ятышлы, бына һәр бер йыры күңелгә үтеп инә. Шул тиклем концерт оҡшай, бына рәхәтләнеп ҡарап ултырабыҙ. Зөлфир Басыров бүгенге көндә үзенә нинди 3 киңәш бирер иде микән? Техник яктан ныҡлабыраҡ барыһында уйлап сығырға, сөнки ниндәйҙер техник яктан беҙҙең әҙерәк булды. Шулай да уға ҡарамаҫтан Концертыңа ҡағылышы синең техник яктан үсергә кирәк дигән киңәш бирәсең. Техник яктан барыһы ла әлбиттә, һәм икенсеһе әлбиттә күберәк ойоштороусылар кәрәк концертты шул яктан, сөнки күп ҡунаҡтар килә, күп Башҡортостан төрлө төбәктәренән килделәр бүген, Аллаға шөкөр. Һәм өсөнсө теләк инде әлбиттә үҙемә әйтеренем яңынан яңы йырҙар ижад итергә, яңынан яңы заманса кешенең күңеленә барып ятырлык, кереп ятырлык һәм бер ҡасан да сыҡмаҫлыҡ итеп, тағы ла үҫергә һәм үтергә. Хөрмәтле дуслар, репортажыбызны дәвам итәбез. Сезнең ҡаршығыҙҙа Рим һәм аның хәләл җифете Айым Рәхимовлар. Бик матур ижади ғаилә һәм инде әйтергә кирәк, алар әле бүгенге концертта юҡҡа гына түгел, үзләре бар серләрне ачып китәчәкләр. Хәйерле кичләр сезгә. Һаумыгыҙ. Хәйерле кис. Сез бүген җырлап кына ҡалмадығыҙ. Нинди җырлар башҡарҙығыҙ? Әйҙә, гүзәл тамашасыларға җиткерик. Без бүген инде был концертка, Зөлфир Басыровтың ижад концертына юҡҡа гына килмәнек, сөнки без уның матур йырҙарын башҡарабыҙ. Ул бик матур йырҙар яҙа. Шуға күрә бер нисә йыл элек без уның йырҙарын оҡшатып, ул беҙгә үҙенең йырҙарын тәҡдим итте һәм без уларҙы үҙебеҙгә ҡабул итеп, матур итеп, ул йырҙарҙы сығарырға булдыҡ. Мына иптәшем минең бик матур йыр «Мин ғашиҡ» тип атала. Ул бит инде Йыр ғына түгел ул романсы кеүек. Мин шулай дип тоям. Матур, шундай лирик йыр тип әйтергә була. Ул бит инде опера йырсыһы булараҡ, ул йыр уныға бик яҡын булды. Миңә килгәндә, минең йыр еләгем тип атала, шундай йәйге мөхәббәт тураһында, еләк менән сағыштырылған мөхәббәт тураһында минең йыр. Без ул йырҙарҙы бик күңелебеҙ аша үткәреп, матур итеп без уларҙы башҡарабыҙ. Шуның өсөн без Зөлфир Басыровтың концертына бик ысын күңелдән килдек. Алла бирһә, тағын дуэт эшләрбеҙ. Уның йыры, Алла бирһә эшләрбеҙ. Ул йырҙар ла сығарыр. Был йырҙар интернет селтәрендә бар, тыңларға була. Ишеттегез бу, дуслар? Сезнең мөмкинчелегегез бар интернет селтәрләрендә бу җырларны табып, рәхәтләнеп инде тыңларга. Рәхмәт сезгә. Матур ғаилә, матур ижади ғаилә һәм инде Зөлфирнең әлбәттә инде дуслары, ижади дуслары һәм инде тагы да бер тапкыр кабатлап әйтәбез, аның җырларын башкаручы артистларыбыз булды. Рәхмәт сезгә. Зөлфир, рәхмәт. Сәхнә артында хезмәттәшем Туган тел телеканалының
редакторы, мөхәррире дип әйтергә кирәк. Ирина Валиуллина шулай ук Зөлфирне куәтләргә килеп җиткән. Син Ирина концертын карадыңмы гомумән? Концертты карадым, концерт. Нинди плюсларын син үзеңә менә күңелеңә салып куйдың, нинди минусларын? Беренчедән монда шул чаклы ихлас күңелдән эшләнелгән концерт, шул чаклы менә йөрәктән чыккан һәрбер сүзен Зөлфирнең җырларга аның үзе язгандырмы инде ул белмим, шигырьләрен тыңлап әйбәт шул чаклы сокланып утырдым. Сәхнәдә үзен тотышын шундый тыйнак, һәрберсенә мәхәббәт белән тамашачыга миңа бик ошады. Җырларын да шулай итеп сайлый белгән. Һәр җырына менә экранда барган клиплары аеруча тулыландырып торды аның чыгышын. Бигрәк тә менә аның гаиләсен белмәгән кеше бит икенче яклап Зөлфирне ачкандыр. Ул сәхнә йолдызы гына түгел, шул чаклы гаиләсе өчен ышанычлы терәк, шундый ягымлы, шундый назлы әти, шундый тормыш иптәше. Шуның өчен башка яктан ачтым бүген Зөлфирне үзем өчен. Бик зур рәхмәт Ирина җылы теләкләрең өчен. Сорауның икенче өлеше минуслары бармы концертның әле синең өчен? Концертларның алай минуслары бар дип әйтә алмыйм. Юк, әйтә алмыйм. Менә күпме концертта йөргән кеше буларак, миңа калса инде шул чаклы дәрәҗәсен күтәреп, матур итеп эшләнгән. Уты булсынмы, тауыш булсынмы, җырчылары булсынмы, әйткән сүзләре барысы да капка төбеннән үк, ишек төбеннән үк шундый матур башланып китте. Мин менә әйтә алмыйм, плюсларын гына аеруча әйтә алам. Бик матур, бик яхшы концерт, Зөлфир, молодец. Зөлфир, синең иҗаттан башка менә онытылып эшләргә яраткан эшең яки башкача әйтсәк хоббиларың бармы? Бар әлбәттә, мин спорт яратам, йөгерергә яратам, фитнес менән шөгыльләнергә яратам. Гомумән балалар менән үземнең гаиләм менән ял итәргә яратам. Әлбәттә, ул бүтәле ялата инде. Мин генә түгел, асыш эшләмәйм. Но гомумән әлбәттә яраткан шул инде спорт нисектер ял итәргә минем өчен. Чөнки ниндидер теге авыр эшләрдән һуң разрядка алырга. Шул. Булай мин өйтүдәй башланым, Аллага шөкер. Хәзер инде яңа шөгыльләр алдым, шпаклевать, штукатур итәргәлә үзем өйрәндем. Шуга егет кешегә 77 һөнәр дә азмак булды миңа сынапта. Горурланып, концерт, матур концертты карап утырабыз. Афарин Зөлфир, һине атайыңа сәйеңә, һине ошо тормышта уйдыруыңды табырга ярдәм иткәндәре өчен рәхмәт һинең тормыш иптәшең Гөлнарага, һинең гаиләңгә терәк таяныс булганы өчен балаларыңа рәхмәт, рәхмәт һинең укытучыларыңа ошо олы сәхнәгә сыгаргандары өчен, рәхмәт һинең иҗаттан куртарыңа, миңа дәрт, дарман, илһам биреп торгандары өчен. Артабында улар һинең янәшәңдә булһын. Ә без инде һезне үзебезнең YouTube сәхнәһендә, тәйге yerində көтүп калабыз. Уңыштар һиңә. Зур рәхмәт. Без Зөлфир Басыров өчен нык горурланабыз һәм кыланабыз. Шул хәтлем матур йырлар, күңелгә үтерлек, кыланмайда, артыгын һөйләмәйдә, матур итеп алып барды. Алып бару саһалар матур, үзләре лә матур, семьяһы ла матур, кызы ла бик артистична. Зөлфирдің бүгін шәхсән концертына рәхәтләнеп килдек, оның курсташтары белән олы куаныс булды. Һәрбер шулай итеп үзенең юлын тапкан безнең сыгарылыш студентлар өчен олы куаныс кичерәбез. Һәм алдагы гомерендә лә бигрәк тә үзен йыр юлында тапкан Зөлфиребезгә яңа уңыштар теләйм. Ул бит әле йырлап кына калмай, моңлы тавышы менән үзенең моңлы йырдарын башкаларга матур итеп бүләк итә. Һәм бүгенге концертта оның йырдарының шул тиклем төрлелеге хайран калдырды. Бу инде безнең белгән Зөлфиребездә яңа сифатларын астык дип һанайм. Уңыштар уга.
яшик дигән җыры белән тәмамлады Зөлфир Басыров үзенең беренче концертын, дусларым. Әйе, Зөлфир үзе кеше буларак та бик ачык, җылы күңелле кеше. Артист буларак да шулай ук талантлы, безнең бик тә үзенчәлекле харизматикага ия булган артистларыбызның берсе дип тә ассызыклап китәсем килә. Без сиңа киләчәк тормышыңда да яңа үсешләр, яңа үрләр, тамашачыларыңның көннән-көн артуын ихлас күңелдән теләп калабыз, Зөлфир. Ә инде шушы мизгелләрдә сер тиккә тапшыру һәм аның автор алып баручысы Роза Хәйруллина мин төгәл бер генә атнага сезнең белән саубулашам, минем яраткан тамашачыларым. Һәрвакыт йөрәкләрегездә мәхәббәт яшәсен. Якты уйлар, изге ниятләр генә күңелегездә һәрвакыт сезнең тантана итсен. Сау-сәламәт булыгыз.